Ой, Илсур абый қараса, кінәші отырыр инде. Есі кетер инде. Кінәші тұрған шақлары өтті инде. Ты жолы отырды. Шол. Картина, а сзади она, сейчас она сзади другая. Не, ну серьезно. Финат, что ли? Yok. Финал? Ай, Финат то кімәлі? Фанит? Yok. Ильнар? Ильнат, да. Yo. Настоящий ерлер, Iyi. қатын қызның орт санын қарарға тиіш. Birinci şiratta. Бірінші жиратта. İkinci şiratta. Ол санын. Шенерат кіші қатын қызыны баштан алдан қараға тиіш, анасының арттан, да? Я колхозница. İşte. Ну нет, Ну, на самом бетінде деле... мен ауыл Я шынында қызы. айтқанда. Oktanıştan. Конечно, ол бүтін ауыл қызына да, мне кажется, қоғалады колхозница. Xeyirli kun Qırğan Бұтақның 4-ші шығарылышы һәм бүгін бізде қонақта Лилия Мұлығалиева һәм Ақбулат. Xeyirli kun. Siz bir-biriniz bilen tanışmı? Әлбәтте. Әлбетте. Менә сез бергә килеп җиттегез идегез име? Шәхсән буларак та сез танышымы? Шулай ук иҗатыгыз белән дә таныш. Болашақтан тыңлап өскен Лилия апаның Болашақтан. иң матур жырларын тыңлап өскен бит бала бит инде мен. Иң яраткан җырың Лилия апаның. Блин, ничек тебе... Сразу в лоб бүтін жырларын яратам аның ничек инде. Я честно скажу, ол менің кумир. Болашақтан аларның поколениесін тыңлап, үйреніп, примерға алып өскен бала мен. Лилия апай. Ә сезгә нинди? Ол мен жырларын Нәрсә миңа? Жыры нинди шей? Булатның ма? Әйе. Миңа ошый... Менә әле килгәчтен, аны күргәчтен дә шуны жырлыйсы килеп китте. Теге шундый жыры бар аның. Нәрсәкәй Ярысы хәлле, туманнарға керемәлі, юғалтырға теләмим. Аннарсың бірінші сенің жырың бик матур иде. Китмә дип ялын. Бары яңа треклар Ақбулат исемендәге. Реклама. Бүтін YouTube'та, iTunes'та, Apple Music'та Рәхәтләнеп тыңлаңыз. Телисез шунда тыңлаңыз. Ақбулат. Синең үз исемең инде псевдонимың түгел Булат. Әйе. Һәм безнең гәҗит корреспондентына син интервью биргәнсең, һәм инде син үзеңнең иҗади образыңны Ақбулат дигәнсең. Менә куям барлыкка килеп чыкты, менә шундый иҗади образ Ақбулат. Ул минем укытучым, ул Татарстан халык артисты. Минем өчен иң зур пример Зөфәр Билалов уйлап тапты. Шул исемне гастрольләрдә шундай әйтсәм, Ақбулат дип йөрми идем мин. Мин Булат Билалов дип йөрим. Аннан соң әти Булат Билалов. Прикольно, конечно, да. Что-то не то, да? Псевдоним да табып, уйлап табыйк сиңа. Может, бит Ақбулат. Ул минем истә калды да, полкага куйдым да, унутып җибәрдем мин. Сиңа ошады, шуңа күрә син бүген көндә Ақбулат. Лилия, сезне без күп кырлы иҗат кешесе буларак беләбез. Сез танылган җырчы, хуҗабикә. Аннан тыш әле сез Ялан аяклы кыз 2 сериалында сез тип рольне башкардыгыз. Менә ничек сез иҗатка кирип киттегез? Нәрсәдән башланды? Ижатқа мен бала шақтан кіріп кеттім. Кішкене шағымнан жырлап, һәрбір ижат кішісі өмірайын шолай кішкенеден әйтек бақшада, аннан мәктепте, аннан соң енді тұрмышта шундай жырлы келелердір зур сәхнәге. Мен де шул кыюларны атлап келген кіші. Теге күктен төшіп, менә мин җырчы булыйм әле дип, шылт итеп кенә җырчы булып киткән кеше түгел. Геныма салынган. Сиңа да әйткәндә, соңгы вакытларында шул шалт иттереп киткән артистлар, алар ничек тиз, менә шулай тиз төшә ала. Шуңа күрә бүтән эштә постепенность булырга тиеш. Шаг за шагом, скрупулезно, внимательно, на ошибках, получается, не получается. Минем фикерем буенча, кеше динамикасы буенча әкрен үсәргә тиеш. Но стремительно шуңа. Яхшы. Алайса, мин сезне тагын бер тапкыр әлеге проектның кагыйдәләре белән таныштырып китәм. Барысы 4 тур булачак. Алар бик гади. Һәм инде бер дөрес җавапка 1 балл. Ничә дөрес җавап, шулай күбрәк инде баллар. Һәм сез тандемда уйныйсызмы яки бер-берегезгә каршымы? Бірге ойнайық. Бірге ойнаймыз, Қаршы не надо, керек мен. Алайса тандем. Әйе. Тандем, башлыйбызмы?
Бірінші тур. Yok, biz kimge karşı bulabız ekew? Bir-бірігізге қаршы болмайсыз. Сіз тандемда. Kimgedir karşı түгел mi? Кімгедір қаршы түгел. Сіз бір-бірігізге қаршы бола аласыз, яки сіз тандемда оларға мүмкін. Biz yarışmayız. Yarışmayız. Biz Siz yarışasınız, kızıl için oynayız. Yarışası kelmeyeyim, men вообще bir narsa bilmeyim. Акбулатның келмей, Лилия апаның келмей, демек сіз тандемда. Келіштік? Мәхәббәтім шул хәтле олы ярыша алмаячакмын дигән. Берничек тә вообще. Шуны, это ни в коем случае не комплимент, это констатация факта. Алайса бірінші тур кире күтлі деп атала. Акбулат, нәрсә булырга мөмкин? Кире күтле. Кире күтле соңгы программасы. Ассоциациялар белән. Ассоциация? Әйе. Җыр белән бәйле ассоциация. Җырны артыннан әйләндереп, Аха. тыңлатасыз бугай шул. Дөрес. Арттан алга куелган җыр яңгыраячак Яңгыраячак. һәм сезнең төп максатыгыз әлеге җырның исемен һәм башкаручысын белергә. Киттек, тыңлыйбыз беренче җыр, игътибар. Да, тәнбер буенча Nasıl аңладым. indi? Насыл инде. Җырын белмим шул. Кем җырлый? Сүзләр аңламаганга. Кем җырлый? Ник дуэт? Дуэт. Иң яқты, йолдызым һәм минем иң кадерле. премьерам Зәфәр Билалов һәм Зәйнәп Фәрхетдинова. Бик дөрес. Ә нинди җыр? Кар булсамдыр инде ул. Әйе. Кар булсам, каралмам. Баязитов җыры бит, оймы? Әйе. Димәк, җырның исеме янымда Син. булса. Тикшерәбез, киттек. Әйдәгез җырлыйбыз. Артымнан төгерден, Теләсәң ушыңа пар булып өрермен. Пар булсам каралмам, боз булсам бозылмам. Мин мәңге Картаймам, yanımda син булсаң. Алкышлар. Бик матур җыр, һәм аларга ул туры килә. Миңа калса, Лилия апай, Аха. сез бит инде Зәйнәп апай белән дә, Зөфәр абый белән дә сез таныш. әлбәттә. Нинди җыры сезгә ошый? Иҗаты, алар кеше буларак нәрсә әйтә аласыз? Гомумән аларның бөтен җырлары да ошый. Чөнки алар безнең менә Булат әйтмешли, ул мине күз алласа бәлки чагыннан тыңлап үскәне, без инде Зәйнәп апа, Зөфәр абыйның җырларын тыңлап үскән балалар. Мин хәтта беренче тапкыр конкурска килгәндә Бичура спектакленнән җырны Зәйнәп апаның репертуарыннан тыңлап, кассетадан ул вакытта кызыл магнитофон бар иде әле ул, наклейкалар ябыштырылып үткән. Һәм мин шуны өйрәнеп, Сандугач кирде күңелгә җыр фестивалендә катнашкан идем. Вот. Шуңа бик кадерле шундый тембрлары да, үз-үзләрен тотышлары, гаилә буларак та гомумән. Хәзер инде ул вакытта хыялда булса, менә шушы артистлар белән танышасы иде дип, Искәндәр Бикдагировлар белән без менә шундый бер хәтта мин алар белән җыенда йөргәндә мин аларга әйткән идем, минем хыялым тормышка ашты, менә мин теләгән бөтен артистлар монда, мин сезнең яныңызда дип. Менә Аллага шөкер, алар белән бергә кайнашып, сәхнә артларында бер иҗатта гөрләп яшибез, эшлибез. Яхшы. Әйдәгез хәзер без сезнең белән икенче җырга күчик. Тыңлыйбыз, игътибар. Тембренең ашалган иде. Кем җырлый? Лилия апа? Лилия. Ә нинди җыр? Иң популяр булган җыр. Зекрсен менә что ли? Әйе. Вообще икенче төрне матур җыр чыкканмы да, кирәк бетле. Әйдәгез тикшереп карыйк, бәлки мин сезне алга Киләчәктә. Бәлки мин алдалаганмындыр мин. Әйдәгез тыңлап карыйк әле, шул микән? Лилия апа, җырласагыз да хәзер. Тибрәнгән хисләрдән, иң матур төсләрдән, булганда җыр якын күңелгә.
Жыр бит ул яшәртә, жыр бит ул яшәртә, картайтмый кешене гомергә. Бергәләп кия торган җире бу. Жыр керсен күңелгә, һәм калсын гомергә. Җырлыйк без матур җырларны. Эх, нинди җыр диеп, сыгылансын сөенеп, иләшә кешесе елларны. Зөфәр Хәйретдинов. Афәрин. Җыры, кие. Зөфәр Хәйретдинов кайтырга кирәк әле. Кире күтле тыңлап кара, бер яхшы гына җырчыга чыкты. Идея. Сезгә бик шундый рәхәт кенә булгандыр инде, легко булгандыр сезгә шундый. Гел шулай безнең репертуарны беләсезме? Юк, бу разогрев кына булды. Мин аңладым инде шулай. Хәзер икенче тур. Яңгырау клип дип аталачак. Хәзер карагыз, экранда безнең нәни дусларыбыз киләчәк һәм сезгә беренче чиратта әлеге җырның исемен һәм башкаручысын белергә кирәк. Кем икән ул? Бу матур кыз бала кемнең баласы ул? Кичә сокланып карап утырдым. Кем ул? Кичкенә йолдыз. Кичкенә йолдыз. Ага, кичкенә йолдыз. Бик рәхмәт. Без җиткерербез. Секрет. Тыңлыйбызмы, әйдәгез, киттек. Тыңлыйбыз. I'm banish. I'm banish. Беренче ул җырның беренче версиясе я банан, я банан, чищу банан. Татарча версиясе Лилия апа беләсезме? Аны шулай ук күп балалы әни җырлый. Кем безнең эстрадада? Күп балалы. Соңгы вакытларда ул хайп җиде, ул җыр. Аны урлады дип әйттеләр дә. Гүзәл Уразова. Гүзәл Уразова. Бик дөрес. Татарча версиясе Мин бәлеш. Әйдәгез тыңлап китик. Ишеткәнегез бардыр бит? Мин бәлеш. Ишеткәнегез бармы, Лилия апа? Беренче тапкыр. Ә синең ишеткәнең бар? Ишеткәнем бар, Гүзәл Уразовага килгәндә, сез нинди мөнәсәбәтләрдә? Гүзәл белән дә мин гомумән шундый нейтральный кеше, бик бөтен кеше белән дә дус мөгамәләдә яшәргә тырышам, чөнки һәрбер кешенең үзенең тамашачысы, һәрбер кешенең үзенең яраткан менә шөгыле булган кебек, иҗатта да шундый ук. Кем нинди направление белән үзен җәлеп итәләр. Шуңа күрә мин барысын да яратам, хөрмәт итәм һәм сокланам һәрберсенә. Яхшы. Гүзәл апа белән алар олырак поколение бит инде. Шуңа күрә без аларга теге в тренде күрдеңме? Мин банан. Тренд разный бывает. Просто есть тренд, а есть кринж. Поэтому это тонкая грань очень между кринжем и трендом. Ты можешь настолько плохо сделать, что потом... Вообще не в теме мы не в теме. Покинула это не туда попало, по-моему. Гүзәл апаны мин какой-то кричлар башланды. Гүзәл апаның концертларында концертларында түгел, жыйыннарда, татар җыры конкурста, проектларында, премияларында күрешкән бар, булай сәмсез дип исәнләшеп китәм. Булай аралашкан бик жук, якын иттереп. Минем кебек аралашкан юк. Ага, ну иҗаты сиңа ошыйдыр, шул бит. Без бит аралашабыз. Тыңламыйм шул. Юк, мен күбрәк теге Лилия Муллагалиев деген артистны бик жараттым. Син күңелеңә хуш килә. Белмим, минем белән килгәнгә генә әйтәсеңдер әле. Күңел кыларын тибрәтә, шундый рәхәт. Чынлап, аның энергетикасы, кешенең энергетикасы да минем өчен күбрәк кирәк бит җырларына караганда. Димәк, Лилия апаның энергетикасы синең күңелгә хуш килә. Күп тапкыр гастрольләрдә бергә йөргән бар бит инде. Шуңа күрә балаларыгыз белән дә таныш, сезнең белән дә таныш. Сәхнәдә артист ул бер кеше, сәхнә артында бүтәнчә бит инде. Мин сезне чын кеше итеп күбрәк беләм, күргән бар. Шуңа күрә мин сезне яратам. Шун күңелдән әйтәм. Шулайсын килеп китте. О, монда. Гастрольләргә чыгып китәсе килеп китте. Лилия апа Илсур абый караса, көнләшеп утырыр инде. Исе китәр инде. Көнләшә торган чаклары үтте инде. Яхшы, әйдәгез без сезнең белән икенче җырга күчик. Ул шулай ук бик популяр җыр. Тыңлыйбыз, киттек.
Не, кытайча же, что ли? Копаем огородный. Кажется, мне все равно. Кажется, мне все равно. Копаем огород. Бик еш башкаручы. Кажется, мне все равно, копаем огород ты нәрседер. Бик еш башкаручы. Үсі Көкмарадан бүгін күнде Қозанда яши. А, Ага. Финат, что ли? Yok. Финат? Ай, Финат то кемел? Фанит? Yok. Иллар? Илнат, да. Аллена забылды. Өзі қарасай тұрды, надо же, да? Ладно. Yok. Это еще Бик раз. ешірсі деген. Копаем огород. Нәрсеге неге? Кім қойсысы? Копаем огород деп жүрді саған. Потерял. Че потерял? Кажется, мне все равно. Ну, Әліге жырның клибін Қозанда түшірділер. екі кіші ме қатын қыз ма? Қатын қыз. Қыз дейсің де бұл енді. Башқарушы бик еш қыз. Қазір аңа 20-дір енді. Сен берге тиір. Мен точно білмеймін. Может, Лейна? Может, Нет? Лейна. Шын псевдоним болмаған исімі өзінің Лейнаның кім? Лейла ма? Лейла. Лейла ме, Лейла түгіл ме? Лейледір. Лейләдір. Эй. Әйдәгіз текшіріп қарайық. Малай на белом барсе, Ага. Это копаем огород. Ақболат, сұрау сиңа. Ай. Сен Лейна білән танышма. Айет, аныш, оралышқан бар. Нәрсе айта аласың аның турында, аның ижады турында кіші боларақ, менә әлеге жыр сиңа ышимы, Ну, күңеліңә шынында хош айтканда киләме? мына мен әлі айтып өттім бет. Біздің вообще біздің генә түгел эстрадада, орыс эстрадасында, Европаларда да, Америкаларда да андай артистлар бар. Артист однодневка деп әйтелер аларны обычно. Менің фикрім бойынша мен өзім де продюсерский деятельность белән шөгыльләнәм. Өзім студия, лейбл, жырлар да язабыз, артистларга да булышабыз, чыгарга бүтән площадкаларга, distribution агентлыгы аша. Минем фикрим буенча Лейна ул якты иттереп шул бер җыры белән янып алды да хәзер Аның бит бер генә жыры түгел, тукта. Аның бит берничә жыры. Беләм шул. Ток кемнән сорасаң Лейна дип. Малай на белом барсе. Ассоциация. Күбесе аның исемен дә белми шул. Аның Малай на белом барсе ассоциация. Девочка Малай на белом барсе дип. Әнә ни өчен әлеге жыр шундый менә популяр булып чыкты? Лилия апа, сез менә Лейна белән танышмы? Қызғанышқа қаршы яқыннан жоқ. Менә көріп кенә. Менә жырны ишеткәнегез бармы? Ишеткәнем бар. Менә сезгә шундый теге танылган җырчы, башкаручы буларак әлеге жыр ышыймы менә? Нәрсәсе беләндер ышап бетмидер бәлки. Ну, білесізме, нинди генә җырга кагылсак та, синең әгәр дә ул күңелеңнең шундый вакытына туры килә икән, теләсә инде җыр ышарга мөмкин. Просто менә син моңланып утырганда, син шушындай җырны тыңлыйсың икән, син естественно сүндереп куясың. Сиңа ышанмаячак. Әгәр дә инде син шундый тик дәртле, ниндидер бер нәрсәдер эшләп йөрисең, пешерәсең кухняда да, телевизорны ачасың, анда Лейна җырлыйсың. Ау, китәсең бие-биеме. То есть это вот күңелнең халәте белән любой җыр шулай. Менә мәсәлән, машинада барасың, яңгыр ява име, и шунда тамчы, и шунда Булатның җыры китмәсен китә. Җылыйсы килә башлый. Валлахи шулай. И шунда кушасың менә какой-то бер җыр китсә, например, там шуточный, да? Менә яңгыр яуганда әкрен генә кайтасың, инде эңгер-меңгер. Бірде аны җырын тыңлыйсы килмәй. Охота вот романтика, вот охота вот как-то вот күңел ачылып китсен. Яхшы әйдәгез, әфәрин, без икенче турның азагына якынлаштык. Һәм безнең өченче тур безнең саңгырау клип дип атала. Лёпа, нәрсә булыр икән әлеге турда? Ничек уйлыйсыз? Миңа калса моның кие юктыр. Ну, то есть без ишетмибез дә. Аха. А вот клипның гына карап, без аны нинди клип һәм нәрсә икәнен күрергә тиешбез. Шуннан да хәзер экранда видео язмалар куелачак, әйдәгез карап китик. Һәм сезнең беренче чиратта төп максатыгыз әлеге видео язманы авторы кем икәнен, кем җырлаганын, бәлки кем әлеге сюжетта төшкәнен дә белергәдер. Әйдәгез китте карап китик. Да бушрак буенча барабы. Гәҗит ала. Это, по-моему, Габдинова. Гажаган кыз. Тукта. Алабута, по-моему, это. Да. Кирип китте әле бу каяда. Шулай бугай. Охо, монда әтәшләр, галушлар. Ага, алабута бу. Точно. Yok.
Жоқ, арттан Габдинова түгел, бүтен қыз ба. Сен ортыңына қор. Жоқ, шул. Это, мәлі. Кім еді? Ты yo'la отырды. Шул. Габдинова, а сзади она, сейчас она сзади другая. Не, ну серьезно. Ақболат. Мен танымадым. Сен мені қорқытасың. Тоқта, сен... Тоқта. Демек, сен Айсұлуның бетіне түгіл ортына қора бересің, Бұл көріне бетінде Инстаграмда арты, ол харакетленіп жүр спортзалда. Оның ішінде қарамасқа. Мен шын ат, кіші. Мен қатын қыздың бүтін... Алдына қарағанда, артына да қарайым. Лилия апа, Артына да қарайым. Аяғына да сіз қарайым. иратының қойсы жеріне бірінші шырата қарайсыз? Мен ғұммен кішіні көзіне қарайым. Тұп-тұрыйты көзіне қарайым да. Бітіні саңын ашылар. Чё все такие культурные? Да, я смотрю на задницу девчонок. Это же YouTube. Нет, на самом деле, YouTube же здесь... Ляпа, прикинь, здесь можно матюкаться, мне сказали. Да? Ну, матюкаться не надо. Не надо. Лилия апа айтты, ярамый дейді. Мен аны қолданырға жиындаймын. Жоқ, осып қалсын. Настоящий ерлер қатын қызның орт санын қарарға тиіс. Бірінші ширатта. Екінші ширатта. Ол санын. Шырат кіші қатын қызны баштан алдан қарарға тиіс, анарсың арттан, да? Жоқ, мен айтпады. Орт санын дейдім, санын. Санын. Демек, бұл Айсұлу Габдинова. Әйдәгіз, дұрысмы, жоқ ма екенін қарап кетек әлі шының? Олабута ма бұл, олабута түгел ме бұл? Тоже, между прочим, бекіне. Ортқияғына қарарға ұнтма. Bizensem bizenmesinde yok indi. Kazanlarla singine jitmeyen. О, керекли шерекет дейме ақылат. Комбайнер. Олабыта жүрі. Олабыта. Авторлар бойынша неше күттім екен, бұл жыр білән. Сіз бекінде әлігі шырның іштәлігін біләсіз, Лилия апай, сіз де таныдыңыз, Айсұлу дейдіңіз, сен де таныдың Ақболат. Нәрсе турында? Әйтегіз тағын бір тапқыр іске түшірі бұтик, тамашашылар ішінде. Шүбутау турында, ауыл турында. Бұл бит тәршіме әйтілген, бірінші шыратта шуны әйтіп өтірге керек, лыбутыныны бұлар енді татар тіліне нәрсе әйті оласыз? Қори, міне біз уже аңа иелештік. Иелештік, да. Башында шыққанда, конечно, деп қараған вақыты, нәрсе бойы, шолай. Анарысын білесің, міне, меңа әйтселер, мен мұны жырлай алмас едім. Бұлдыр алмас едім, міне. Айсұлу молодец, оланы жеріне жеткірген. То есть, әлі жырның битаның жырлау бір-ей-бір, аны биталі тамашашаға жеткерге де керек. Сәні айтамиш. Здесь мысля не первоначально не в режиссуре, не в крутой картинке, не в хорошей игре актеров, а конкретно в том, чтобы народ просто кайфанул от того, что девчонка, колхозница, приехала в город. Ну, колхозница это не? Колхозница и дресы. Вот в образ же такой. И приехала в город добиваться топа. Вот. Колхозница. Колхоз қызы келіп, қазанға. Ихтибар еттім, бұл біздің бүлдірділер әзгірі. Мархум, ненің жыры бейт, кім әлі? Ильфақ Шиғаповның жыры еш, аның тәжімесі. Міне башланып кеткенде, диванға отырғанда ол Илсия Бәдірдинованың сүреті білен газет аша. Ол вақытта, видимо, нендедір, аларның аңлашымаушаның шыры болғандыр. И как-то ол нендейдер бір ұяқтан да, видимо, теге ашулану, нәрсендір доказать иту клибі кібі көрінеді бейтін ме? Нешіктір Илсияге, Ильфакның, нендейдер міне деген кібік. Міне бұл клип аша. Может, бұл менің міне фикірімдір, білмейм. Но мен аны вот шулай кібік ол вақытта түйдім. Нешіктір вот Нишләп именно башка кешенең фотосурәте белән башланып китмәде. Нишләп именно Илсияны уланда куйган. То есть монда без белмәгән әйберләр бик күп. Миңа калса, менә бу видеоклипта көндәлек
Көндәлекне күрсәткәннәр. Шуннан да бит инде менә студент кызларга килгәндә дә алар бит авылдан шәһәргә чыгып китәләр. Менә син әйтеп киткән иң Акбулат. Менә колхозница дип әйттең инде синеме? Колхозница идем на шул. Это я, колхозница. Ну нет, на Бит самом инде деле. мин авыл Я шыннан да кызы. әйткәндә. Актаныштан. Конечно, у бүтән авыл кызына да, мне кажется, кагылады колхозница. Юк. Кай бер кеше Колхозник булуың. Менә колхозник Яхшы, образы. колхоз халыкны ошата. Деревенщина булма. Тукта менә сиңа. Нет, мин колхозница. Вообще дим, вообще әйтмим. кешеләргә әйтәм. Юк, тукта, менә Калкайта. деревенщина образы синең өчен нинди образ? Менә деревенщина дигәч синең башта нинди образ килеп? Бестолковый сүз сөйләү. Тышкы кыяфәт буенча Тышкы түгел. кыяфәттә эш түгел. Син бит ничек ки хәзерге заманында ничек киенсәң дә синең эштә син бай булырга тиеш. Ну, менә Айсылуга килгәндә, ул бит инде колхозница, деревенщина образында. Менә әлеге образ аңа туры киләме? Ботамы әлеге образ аңа? Без аның белән Ну аралашкан как бар. герой буларак кына. Герой. Да, ул шәһәр кызы. Ие. Ул берничек тә деревенщина, колхозница да була алмый. Аның өчен надо шул мохитта үсәргә. Ул сүзнең төбенә төшәр өчен. Ну, без беләбез. Юк, авыл кызы түгелме ни? Юк, инде ул бит Казан кызы. Казанский. Конечно, ул Габдинов бит инде Казанда өйләнешеп, алар аны таптылар. Мәсәлән, мин Казанда Син тоже тудым, шәһәргә укыдым. Мин һәр җәен авылда обзор Это мал не карап. считается. Как это не считается? Нет. Ну, мин Обзорда булдыммы? Булдыммы? Карадыммы? Карадым. Күрәк китә беләм. Юк, Лилия апа, кара әле. Күп Казан егетләре, кызлары көрәктә тота белмиләр, сәнәктә нәрсә икәнен белмиләр. Мода караганы юк. Ансин вообще. Яхшы әйдәгез, бу Эшлиләр теманы белмиләр. без На всем сезнең готовым, на всем белән хәзер готовым. ничек булса дәвам итәчәкбез. Ә хәзер игътибар. Бәлки күбесе уйлыйдыр. Менә Зәйнәп белән Зөфәрнең малае на всем готовом. Поняли? На самом деле, ничего внутреннего не знаете, как бы это не было для вас. Печально, но это не так. Между прочим, бер көнне мин тукмач бастым, иртәнен аш укытам име. Биш җәем тукмач бастым, мин шуны кисәм, мин бит бөтен бер Инстаграмга куям. Миңа тегендә язып тутырганда, артист кеше тукмач баса беләмени юк? Артист кеше тукмач кисәмени юк, кулы белән. Мин әйтәм, без тегене күктән төшкән кешемени, шул ук җирдә йөрибез инде, шул ук кеше бит инде. Кеше теге Ялтырап кына йөрибез дип уйлыйлар алар. Бер нәрсә эшли белми дип уйлыйлар. Озын сүзнең кыскасы, Лилия апа да, Акбулат та, иҗат кешесе булса да, чыннан да бөтен әйберне и буенча эшлиләр. Алар булган сезгә әфәрин. Алкышлар. Һәм без сезнең белән игътибарны икенче видеороликка юнәлтәбез, киттек карыйбыз. Тырыш була монда. Тырыш контент. Нәрсә турында булырга мөмкин икән әлеге видео язма? Сикертәм күт, әле нәрсә караңа. Миңа әни 5 сум бирде, чыктым алдым, үземә аш һәм дә ширак. Да, бу инде рэп, наверное, рэп. Рэп стилендә. Инде трэш рэп, да. Исеме Селкенсен. Селкенсен. Кем җырлаганын беләсезме? Юк шул. VIP ишеткәнегез бармы? Юк шул. Можно без звука, пожалуйста? Неплохо. Бу миңа калса инде no name кебек тоелды, чөнки менә мин социаль челтәрләрдән, интернеттан да каян гына аның турында мәгълүмат эзләп карамадым, бәлки мин начар эзләгәнмендер. Аның турында менә шундый теге канал гына чыкты, әле инде бешеный омлет дип атала. Һәм канал турында инде менә монда берничә, 1-2 җөмлә бар, мәгълүмат, приколы, блог, всякий шлак дигән. Башка бер информация. Бер информация юк. Но сез күрәсез име, видеороликка сез игътибар итсәгез, аның сыйфаты бик шәп. Бу нидән сыйфатлы? Интернеттан YouTube'дан алынган ие. Ну, бу телевидениега чыкмагандыр, надеюсь. Юк, Селкенсен дип атала. Әйдәгез хәзер менә монда критикага күчик без сезнең белән. Син әйттең, ой, звук уберите, пожалуйста. Нәрсәгә шулай дидең син? Чөнки мин тексты буенча акцент белән
рэпер жігітлер Йоу-йоу. сөйлегенде, рэпні бит аны жырламайлар, аны сөйлейлер бит. Ие. Міне, сөйлегенде акценті болса, әзгіне кринжово меңа, әзгіне тінкеге тие. Ляпа. Шул гына. И текстінің аның іштелігі болмаса да, акцент білен Да, иногда вот рэперлар оқилар, вообще бір нәрсе аңламайсың, Үзләр дәвам итәләр нәрсә чорлаган, нәрсә Шуны сөйләгән. җирмә җиткереп, нидәләр әмә берәм була шундыйлар. Менә сез иҗат итә башлаганда, миңа калса, әле рэп андый ук актуаль түгел иде. Әйдәгез, без сезнең белән хәзер 4нче турга күчәбез. Иң катлаулы тур, мин сезне кисәтеп куям алдан, һәм ул дәвам итеп атала. Сезгә башланган җырның сүзләрен дәвам итәргә кирәк. Башта җырны тыңлыйбыз, аннары экранга күчәбез. Киттек. Курыкмый бу бәндә, мин аны татыймын, син аны татыйсың. Күнеккән чәчәкнең таты ул ят исен. Белгәнегезчә бу рэп. Шакур. Шулаймы? Син ничек уйлыйсың? Шакурга шаттым, тавышы нәзгенә, аннан соң тагын бер кат тыңлаган. Шакурмы инде? Шакур, Бу бит яхшы. инде күптәнге җыр. Хәзер мин сезгә укып китәм. Һәм бер кагыйдә бар. Сезгә бер үк вариантны икегезгә дә сайларга ярамый. Мәсәлән, син анда көнләшүне сайлыйсың, әле апайга инде мәсәлән мәхәббәт дигән сүзен сайлыйсың була. Кешедә иң бөек хис нәрсә дигәндә? Сөюне сайлыйм. Дип әйтә курыкмый бу бәндә. Мин аны татыймын, син аны татыйсың. Күнеккән чәчәкнең тату ул ят исен. Киттек, Лилия апай, сездән Мәхәббәт. мәхәббәт. Біз бір командада булгач килешәм, но икенче вариантны сайларга кирәк булгач инде сөю. Сөю. Яхшы әйдәгез, тикшереп китик Сөю дөрес мәхәббәт вариантны. Кешедән бөек нәрсә дигәндә, көнләшү дип әйтә. Курыкмый бу бәндә, мин аны татыймын, син аны татыйсың. Күнеккән чәчәкнең таты ул ят исен. Анамадым әле әзгенә. Сөю дә мәхәббәт тә түгел, дөрес җавап көнләшү. Менә көнләшүгә килгәндә, Лилия апа, сез менә көнләшәсезме ул? Иремнән миндә? Ие. Ну, көнләшкән чаклар бар иде инде. Хәзер көнләшү дигән бер инде барыбер ничектер еллар үтә ул хис ничектер сула дип әйтим инде, ничектер бер-береңә ышанасың. Ул минеке генә. Сыла. Әйе. Акбаш. Мин көнләшмим бер кемгә дә. Әле Миңа көнләшәләр көнләшәләр. алда. Алда. Яхшы менә Шәкүр дидегез, сез аны таныдыгыз, димәк сез аның иҗатын бик яратасыз, аның белән сез таныштыр дип уйлыйм. Монда Шәкүр генә чыгар, монда Шәкүр һәм Иттифак төркеме. Иттифак төркемен ишеткәнегез бармы? Белмим, мин Шакур дип истә калган, чөнки менә бу җыр Монда чыккан Шәкүр вакытта, һәм Иттифак төркеме. Монда бу җыр чыккан вакытта Мгм. рэп укучылар юк иде практик. Ие. Шуңа күрә ул Хәзер дә юк бердән инде. бер килеп керде. Шәкүр һәм аның артыннан инде тагын бер 100 кеше керде. Мин хәтта аның белән дә шулай Шул кемне беләм мин? Шул Шәкүр. Аха. Ул күбрәк теге эстрададан чыккан. Underground юнәлешеннән Усал дигән бер рэпер бар. Менә Шәкүр һәм Шуны Иттифак гына беләм. әлеге җырны башкаралар, әлеге рэпны укыйлар дип әйтик индеме. Иттифак менә ул төркем дидем. Ишеткәнегез бармы ул төркем турында? Хәзер ишетеп кенә инде. Хәзер ул төркем юк. Моңарчы Иттифак төркемендә барысы 2 кеше иде. Ул Усал, аның чын исеме, псевдонимы түгел, ул Назим һәм Ильяс Гафаров. Хәзер әлегә кызганычка каршы әлеге төркем юк. Шуңа күрә инде Усал ул үзе генә иҗат итә. Һәм аның чын исеме Назим. Яхшы, әйдәгез икенче җырга, икенче рэпка дип тә әйтсәк, күчик. Буйлап очам, машина ишеге ачык ятты гәүдә чыгара. Бер кулда бәлеш, бер кулда менә шушылай мин ял көнемне үткәрәм. Таныдыгызмы? Хәзер мин укып китәм сезгә. Югары тизлектә мин урам буйлап очам. Машина ишеге ачык, ярты гәүдә чыгарам. Бер кулда бәлеш, бер кулда пип. Менә шушылай мин ял көнемне үткәрәм. Бер кулда нәрсә икән әйдәгез? Беренче вариант эшпишмак, Бу икенчесе Артур Маузер түгелме? тәгәрмәш, өченчесе пәрәмәш, 4-нчесе сөтле чәй.
кагыйдәләргә буйсынып, сез ике төрле вариант Sütlü şeyini sayılır. сайларга тиешсез. Yukarı tezlikte Gittik. boyunda Akbulat. yaşam. Maşina işığı açıp yartı gövde çıgaram. Bir kulda beliş, bir kulda sütlü şey. Yo, sütlü Mene şey. şuşulay mini yalkınını utkerem. Hup. Lili apay. Akbulat sütlü şeyni soylады. Sütlü şey bilen kilişen minde. Bir kulda beliş bulgaç ikinci kulunda sütlü şey bulmayı mümkün tügül. Bunda sütsüz şey diyen variant yok. Kofi de yok. İyi. Ну, Ну, әйдә булсын эш пишмак. Яхшы, киттек тикшерәбез бер җавапны. Точно тәгәрмәш түгел. Orhan buylap ışam Maşina işığı aşık yartı gövde çıgaram Bir kulda beliş, bir kulda sütlü şey Şuşulay min yalkınını utkerem Tanıdığınızmı kim başqara әлеге рэпны? Tak. Şol kim? Biz аның турында әлегә әйттек. Шул усалмы? Усал. Musal. Йоу. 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 Һәм Беләсең тагын кем? Кейру. Ha, Kiro. Кейру. О, син Aa, беләсең. Kiro. Akım ala. Әсі белмисең, что ли? Білем. Киттек, кем ул Кейру? Аның шын үз исеме Yani, Рөстәм. Әйе. Беләсеңме ничә бул Кейру? Менә Кейру. Менә ассоциация. Ни өчен ул Кейру? Ну, исемен Рөстәм дидек. Теге русча рустикне руны алган инде, Кей. Ничә Кей тагын баранда. Беләсең? Белмим. Ha, min ana İslam bilen butadım ezgine. Bilmem. İslam Valiyev bilen ezgine butadım. Bilmiyorum. Yo, İslam Valiyev bilen bir tanıştık. Kiro bu tank şu. Бу бүтән кеше, я. Әйе. Моның үз исеме, псевдонимы түгел, Рөстәм. Кейру ул әле рус телендә башта рэп укыды, рус телендә иҗат итте һәм ул культурный рустик дип йөрткән инде үзен. Шуңа күрә инде культурный булгач Кейру. Шуңа күрә әлеге рэпны Усал һәм Кейру башкара. Усалны сез беләсез, İşten bara. ишеткәнегез бар, Лилия апа. Күргән бар, Сез сәхнәдә танышмы? күргән. Кәнем юк. Та-та-та-та. Ишеткән юк, күргән бармы? Күргәнем дә юк. Тукта, син күргәнең юк димәкме? Менә Усал дигәч, нинди образ барлыкка килә? Усал инде. Ну, менә Усал нинди ул? Йозыры күрсәтә торганмы? Кыйный торганмы? Ну, усал. Усал. Туры sözlü. Туры сүзле. Яхшы, әйдәгез, менә хәзер мин фотода әзерләп куйдым, карап китик әле. Беренче чиратта игътибарыгыз нәрсәгә юнәлде? Ayak kiyim. Аяк кием, Күзләре. күзләре. Линзы, по-моему, да? Линзы. İlnar Fatih farkta basıp tura buğay. Хәзер әйдәгез, өченче җырга күчик. Бу вообще өченче җыр безнең из другой оперы. Тыңлыйбыз, киттек. Отырмыз зур балалар шаулый тулай тора. Бич пакетлар утырмабыз елап. Отырмыз зур. Аха. Кем җырлый? Илсия. Дәрдинова. Син таныдыңмы кем? Çok. Юк? Илсия. İlsiye de. Да, Badırtinova da. О. конечно. Или kaysı İlsiye. Alır kupit. Бадырдинова инде. Әйдәгез, Antalya'da bir min sen asarama diyen İlsiye var bütün. Antalya'da var bütün. Yok var bütün de anda İlsiye bir min sen asarama kırma çatam kilmedi. Çata. Биш bir туган кызның берсе. Бу теге не бит инде китап. Әйе. Хәзер менә укып китәм һәм сезгә Тишкән юк. дөрес җавапны сайларга кирәк. Бу бик әйбәт. Лилия апа монда җиңәчәк. Ни? Biz Бер тандымда. Юк, ну менә именно менә бусында сез җиңәчәксез, чөнки сез беренчесен сайлаячаксыз, ә син инде икенчесен сайларга. Киттек. Ылы тормыш, зур калалар, шаулый, тулай тырак, пип, биш пакетлар, утырмабыз елап. Зачеткалар, наверное. Лилия апа. Бич пакетлар. Яңа дуслар, хәрби хезмәт, китапханә, зачеткалар. Зачеткалар дигән истә калган кебек. Зачеткалар. Лилия апа, Ладно, зачеткалар дигән җавапны сайлады. Акбулат. Яңа дуслар. Яңа дуслар.
Тикшеребезме киттек? Тормыш зур калалар шаулый тулай тора. Хәрби хезмәт бич мабыз еллар. Хәрби хезмәт бич пакетлар. Зачеткалар түгел. Хәрби хезмәт. Япа. Аңлавымча, сезгә Илсия Бәдретдинова бик ошый, аның иҗатлары да ошый, сез әлеге җырның исемен дә беләсез, сүзләрен дә беләсез. Акбулат в этом случае вообще не в теме. Ну и они в цвет, да, наверное, когда трек вышел, я спал где-то, отдыхал или работал над своим. Бер ел элек Узган чыкты бугай. елның 25 майда. Ие, һәм аны күп кенә Аны бөтен чыгаручы сыйныфлар җырлый башладылар, соңгы кыңгырауда да, выпускнойларда да. Илсия Бәдретдинова образ, нәрсә белән ошый? Тәнкыйть, критика киттек. Миңа вообще ошый. Илсияның элекке образы да ошый иде, хәзергесе дә ошый. Әмма элекеге образ ул нинди образ? Ну, элек бик тагын да, ничек дип әйтим. Кстати, ул образына хәзер кире әйләнеп кайтып бара. Ул тагы да То есть- усалрак име, туры сүзләргә име. Не то, что у меня ул сәхнәдә дә җырлары аша да анда нидер шундый усаллык. Негативлык. Негатив та түгел инде ул. Какой-то вот туры сүзлелек һәм тормышның бөтен без әйтмәгән әйберләрне ул әйтеп бирә иде. Тормышның бөтен ачы якларында. Әйе. Һәм аннарысын ул без бер ара теге безнең кебек нәни тәти кызга әйләнә башлады да. Шундый ути-пути. Әйе, шундый озын күлмәкләр, шундый пушистыйга. Ну, аның все равно җырларында ул әйбер калды. Һәм аның ул пушистылыгы аңа шулай ук килешә. Һәм менә хәзер аның кире кабаттан уже киемнәрендә элеккеге мин аның озын батпорт кигәннәрен вообще электә вообще көтеп ала иде диме, чөнки аны ул гына чыгала шулай. Һәм ул алыштыргысыз артист. Акбулат. Единственный үзләре. Сіздің программаңыздың түп продюсері Илсия түгелме, Бәдретдинова? Теге юлы да. Римада келгәч сразу, аны да сразу, менә Илсия Бәдретдинова сөйлә дип утырдыгыз. 10 ел эшләдегез, тегесе монысы сөйләйди дип утырдыгыз. Бу юлы да Илсияның исеме күп чыкты. Точно продюсер түгел. Юк, без килмәгәндә безнең исемнәрдән да яңгырыйдыр. Әйе. Миңа Білмеймін, сізнекі шулайдыр, но мен пока лияш, башқарушы келешек. Тута. Барысы Тукта, келешек. менә Илсия Бәдретдинова дигәч, син инде ир кеше буларак, мин сиңа тышкы кыяфәтенә иде күз салыйк әле менә тышкы кыяфәте буенча. Ташкы Кайсы ягына беренче чиратта карыйсың? Илсия апа һәр вакыт шундый эффектный, матур, соблазнительный, темпераментный апа. Җырлары ошыймы? Җырлары? Син әлеге җырны танымадың, белмәдең. Ә башка җырлары менә. Күбрәк речитатива, кисәге булгандыр. Мен аның Менә тегелешен. теге пропаганда җырларын күбрәк ишеткән бар теге. Там вперед двигаемся, красное знамя. Вот это. Ну, күбрәк шундый җырлар. Юаның урта өлешен тыңлата, точно синең ишеткәнең бар. Как уж ул җырны интерпретировали вообще. Хәзер мин сезгә кичкенә генә шундый загадка Радио әйтәм. тыңламыйм, телевизор карамыйм. Ну да, мин дә шулай. Әмма күңел кылларын тибрәтә торган җыры Илсия Бәдретдинованың кайсысы? Нинди? Күңел кылларын тибрәтә торган, җылата торган менә. Менә әни турындагы җыр. Әни турында. Миңа да. Балакаем, балам, Юк инде. Дигән җырын җыратам мен аны. Зәйнәп Фәрхетдинова бит ул. Ой. Афейтиз. Интересен син. Мин инде монда әйтәм, мин походу точно 10 грамм әйтәм. Карандашым, китабым. Кайттым, киттем. Кайтмадым. Китабым. Да, иштәнең бар. Интернетта, Инстаграмда әйе. Да, барды. Ну, это же припев, а там речитативы момент. Да. Мен аның тизерін гына бәлки ишеткән бардыр социаль шиттәрдә. А былай прям табып, целенаправленно тыңлаган жоқ. Бу безнең соңгы тур иде. 4 турда үтте. Ошадымы сезгә? Шады. Бик ошады.
Нәрсәсе белән ошады? Да бит кеше ошады. Сез бит шуннан да юк, миңа ошамады дип әйтә алмыйсыз. Менә мин Әйтә алабыз. Булат, Лилия апай, сезгә килгәнегез өчен әйтәсе сүзем бар иде. Хәзер искә төшерсәм, баянны әйтмәкче булып утырдым инде. Аннары бу тапшыруның шунысы өстенлеге, менә сез тукталып китәсез, менә бер караганда ничектер вот ике артист килә. Ике буын артисты дип әйтик. Аннарысын без карыйбыз яшьләрне. Менә мин гомеремдә бер күрмәгән кешеләрне күрдем. Әлбәттә минем өчен ул бер яктан яңалык, һәм мин аңа игътибар итәчәкмен. Аннарысын сез аларны шулай ук үзегезнең тапшыру ашларны популярлаштырасыз. Белмәгән тамашачыларга сез аларны ачасыз. Менә ул тоже тапшыруның бер өстен ягы. Молодцы. Хәзер Лилия апа игә кайта да, усагына куеп җибәрә дә. Йо, башланачак. Ифтар ашына әзерләнә. Лилия апай, Ак Булат, сезгә килгәнегез өчен, әлеге уенда катнашканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока. Пока. Хәзерге заманында Мин думала теге гөлне бирәсез. Я киндеш что-то. Чырайсыз юкмы? Процесс нет? Бу алып баручыга. Түшенә куярга. Все? Булды? Кызык булып чыкты әле. Кызык булды. burada yok.